Коронавирус буенча кайнар линия номеры элеккечә кала, ә системасы яңарган. Диспетчерлар бүгеннән шалтыратучыларга тагын да тизрәк җавап бирә. Хәзер ковид буенча мәгълүмат кына түгел, дарулар, табиб чакыру буенча мөрәҗәгатьләрне язып алалар. Бүген иң кызу, иң кайнар сораулар, миндә симптомнар, ковидның симптомнары булып та, нишләп миңа ковид диагнозы куймыйлар дигәннәр күп булды. Бу контакт үзәген мартта эшләтеп җибәрделәр. Көнгә анда шалтыратучылар шул кадәр күп була ки, операторлар кабул итеп өлгерә алмый. Президентка язучылар күбәя. Ул цифрлаштыру министрына бу мәсьәләне тиз арада хәл итәргә буйырган иде. Чтобы у нас вся система работала, поликлиники работали, везде должен быть порядок. Вәгъдә ителгәнчә 3 көн дигәндә үзәкне яңарталар. Система яңартылгач, кайнар линия тәүлек буе эшли. Операторлар татарчада, русчада хезмәт күрсәтә. Аларның саны берничә тапкыр арткан. Хәзер 50 татарстанлы бер ел шалтыратса да җавап бирү мөмкинлеге бар. Мөрәҗәгать итүчеләргә Лилия исемле робот та җавап бирә. Пожалуйста, постарайтесь коротко задать ваш вопрос. У меня температура поднялась. Вчера кашель появился. Скажите, я врача хотела вызвать. Можете помочь мне? Для начала мне нужно узнать, как вас зовут. Әле ел русча гына аңлый, киләчәктә татарчага өйрәтәчәкләр. Помогаем людям, так скажем, вызвать врача. Моңарчы Лилия бары тик цифрлы пропусклар теркәргә булыша иде. Хәзер табиб чакыртырга, анкеталар тутырырга ярдәм итә. Планируем подключение дополнительных каналов. Якын арада без бу системага хастаханәләрен дә кушырга планлаштырабыз. Димәк, табиблар да, шәфкать туташлары да нинди адрес буенча, нинди авыруның проблемасы булуын белеп торачак. Марттан бирле монда 200 меңгә якын кеше мөрәҗәгать иткән. Хәзер көн саен уртача 200 кеше шалтырата. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.